Бисмиллах. Алхамдулиллах. Вассалату вассалам аля расулиллах. Ел сайын яңа кешеләр, машалла. Искеләр кая китә микән? Безнең 3нче ел инде бара ахират дәресләре. Иншалла бер 10 дәрестән соң инде аны бетереп, яңа китапка күчергә ният бар. Бүген безнең 89нчы дәрес. 89нчы дәрес. Шуңа күрә кемнәрнең инде кеше әйтик җаны тәненнән аерылганнан башлап, без инде аны башладык. Ул җаннар кая китә, кая регистрация үтә, аннарысын кая ничек урнаша, кабердә нинди тормыш бара, нинди кемгә нигъмәт, кемгә нинди хәсрәт, кабер газаплары нинди гынахлар өчен бара, нинди изгелекләр кылсаң кабер газабыннан имин буласың. Аннарысын килеп җиттек кыямәт көненә, дөнья бетү, кыямәт галәмәтләре, дөнья бетер алдыннан нәрсәләр була. Аннарысын тордык каберләрдән. Кем беренче тора, кем икенче тора, кем беренче киенә, нәрсә киенәләр, ничек киенәләр, кешеләр нинди хәлдә булалар кыямәт көнендә. Ничек итеп үлчәү чыгарыла, ул үлчәү нинди рәвештә булачак, кешеләрнең бу дөньяда кылган изгелекләре һәм гынахлары нинди рәвештә үлчәүгә салыначак, сират күпре, гамәл дәфтәрләрен тарату, шулай итеп инде килеп җиттек сиратны чыгып җәннәткә, җәһәннәмгә. Һәм менә узган елны без инде бер дәрес алдык җәһәннәм, бер дәрес җәннәт инде. Кынут һәм пряник инде. Кынут, пряник теге. Чөнки мин курыктым, җәһәннәм генә китап буенча барсак, анда бер 3нче дәрестән соң беркем дә калмый инде дәрестә. Бунысы качып бетәчәк. Шуңа күрә җәннәт, җәһәннәм, җәннәт, җәһәннәм. Ләкин безнең менә шушы җәннәт, җәһәннәмдә калды тагын берничә дәрес. Аны инде бетереп, аннан соң иншалла яңадан игълан биреп, яңа китапка күчергә инде. Булай безнең 89нчы дәрес. Кемнең инде алдагы дәресләр белән танышасы килә? Записывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Анда безнең бөтен архив бар, алхамдулилlah. Без җәннәт, шират буенча безнең җәннәт. Менә яңа килгән кешеләргә повезло. Килгәч тә җәһәннәмнән башламаска. Һәм безнең тема җәннәттә җәннәтнең иң дәрәҗәле кешеләре. То есть самые уважаемые обитатели рая була инде. Һәм без сезнең белән инде башкалар беләнме узган елны башладык бу теманы. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хәдисләрендә җәннәттәге иң дәрәҗәле кешеләр кемнәр булыр дип аңлатты инде. Пәйгамбәрләр, пәйгамбәрләрдән соң сахабалар, Абу Бакр, Гомар әйтте, они являются самыми уважаемыми из взрослых обитателей рая диде. Шулай ук яшьләр, ягъни бу дөньяда яшьләй үлгән кемнәр җәннәттә иң зур дәрәҗәләрдә була? Хәсән, Хусейн, пәйгамбәребезнең оныклары. Аннарысын соңгы тема безнең булды хатын-кызлар. Җәннәттә иң хөрмәтле хатын-кызлар, самые уважаемые женщины в раю. Һәм без инде җәннәттәге 4 хатын-кызны әйттек. Җәннәттәге 4 хатын-кыз кем белә бишле куян? Кемнәр ул? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Давайте иң беренчедән, кем беренче? Марьям. Марьям является самой уважаемой женщиной в истории человечества. Святая Мария. Менә кемдер әйтергә мөмкин? Ислам бит инде пәйгамбәребезнең әнисен зурлары дип, ләкин юк. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә нәрсә диде? Иң хәерле бөтен галәмнәр каршында, галәмнәр өстеннән иң изге хатын Марьям диде. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям 4 хатын-кызны әйтте. Марьям, Хадиша, Фатима һәм Асия бинт Музахим. Имраату Фиргавн диде. Жена фараона. Фиргавынның хатыны Асия диде. Менә булар бу 4 хатын-кыз
Алар инде жәннәттә иң зур дәрәҗәдәге хатын-кызлар икән. Димәк, значит, бу дөньяда да бу 4 хатын-кыздан да дәрәҗәле хатын-кыз булмаган. Хәтта әле мин аны аз сызыклап подчеркивая әйткән идем, ул дәрестә хәтерлим. Дәрәҗәне беренчедән Аллаһ бирә. Аллаһ бирә. Икенчедән дәрәҗә ул кешенең теге знаменитостька карап, анда или Инстаграмдагы подписчикларының санына карап, лайклар санына карап бирелми. Буларга мөмкин тарихта шундый кешеләр, аларны беркем дә белмәде. Ләкин җәннәттә кыямәт көнендә без аларның дәрәҗәләрен күреп, аларга көнләшеп торырга мөмкин бит. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә билгели иң хәерле кешеләрне һәм хатын-кызлардан иң хәерлеләре, демәк, Мәрьям, Хадиша, Фатима, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең кызы, һәм Асия бинт Музахим. Булар инде иң дәрәҗәле, иң хәерле хатын-кызлар булып торалар. Демәк, бу дөньяда да һәм җәннәттә дә. Бүгенге тема безнең ашратун, ягъни аль-мубашшируна фил җанна. Җәннәт белән сөендерелгән 10 кеше, то есть 10 человек, которые при жизни были обрадованы раем. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям үзенең берничә хадисендә безгә бер хадистә бер юлы 10 кешенең исемен әйтте. Һәм бу кешеләр нәрсә диде? Алар обязательно җәннәттә булачак диде. То есть ул кешеләр әлисән, ул кеше турында әйтте инде, менә бу җәннәттә диде. Хотя без беләбез, без гади мөселманнар бу дөньяда бер кешегә дә бу җәннәттә булачак яки бу җәһәннәмдә дип әйтә алмыйбыз. Мәсәлән, әгәр дә ул мөселман кешесе икән, без инде әлбәттә әйтә алмыйбыз җәһәннәмдә дип. Аллаһ, чөнки хәтта гынахлы кеше булса да Аллаһ аны һидаятка күндергән мөмкин. Шулай бит? Мәсәлән, бер кеше бара, ана җәһәннәм әһле. Может, иртәгә Аллаһ аны 5 намазга бастырыр, тәһаҗҗүдкә басыр, тақва булыр, һәм синнән хәерлерәк булыр. Шулай бит? Шуңа күрә кешеләрне хөкем итү ул бик куркыныч әйбер. Һәм бер генә бер кешегә дә без карап әйтә алабызмы? Менә бу җәннәттә дип. Юк. Без әйтә алмыйбыз. Без әйтә алабыз, Аллаһ аңа җәннәт бирсен дип. Яки мәсәлән бер кеше үлде, машалла, ул җәннәттә инде. Без әйтә алабызмы? Ни өчен әйтә алмыйбыз? Чөнки белмибез. Мы судим по его внешним деяниям. Шулай бит? Аның эшен кем белә? Аллаһ кына белә. Шуңа күрә вполне возможно, кемдер безнең күз алдыбызда, машалла, изге булып йөргәндер. Машалла, иң хәерле сүзләр сөйләгәндер. Безнең өчен хәерле булып күренгәндер, әмма не факт. Бәлки аның эчендә мунафиклык булгандыр. Бәлки ул безнең күз алдыбызда фәрештә булып йөреп, бездән киткәч шайтанга әйләнгәндер. Без бит белмибез. Шуңа күрә бер кешегә дә без моңа Аллаһның җәннәте все точно дип әйтә алмыйбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям беләбез, ул бер качанда үз акылыннан, ягъни үзе уйлап чыгармады бер сүзне дә. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям нәрсәдер әйткән икән, димәк аңа кемнән хәбәр килгән? Аллаһтан вахи килгән. Әгәр дә Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям 10 кешегә бармак белән төртеп, исемнәрен әйтеп, даже отчестволарын әйтеп, әтиләрнең исемен әйтеп, булар җәннәттә дип әйткән икән, димәк Аллаһ Тәгаләнең илчесенә кем моны хәбәр иткән? Аллаһ Тәгалә әйткән. Димәк, бу вахи белән килгән. Саид ибн Зәйд, бу имам Тирмизи, имам Ахмад риваятларында килә. Шулай ук Саид ибн Зәйдтән, Абдуррахман ибн Ауфтан Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: Абу Бакрун фил җанна. Абу Бакр җәннәттә диде. Ва Умару фил җанна. Умар, кайсы Умар? Ибн Хаттаб җәннәттә диде. Ва Усману фил җанна. Усман җәннәттә диде. Ва Алиюн фил җанна. Гали җәннәттә диде. Булар кемнәр? Дүртәү. Хулафаур рашидин. Булар тугры халифалар, праведный халифы. Әлбәттә алар беренче инде. Они самые первые во всем.
Дүртсін айтты. Ва Талха фил жанна дейді. Талха жәннәттә дейді. Бешіншісі. Зубайр ибн Ауам жәннәттә дейді. Абдуррахман ибн Ауф жәннәттә дейді. Саад жәннәттә дейді. Саид жәннәттә дейді. Абу Убайда ибн Джаррах жәннәттә дейді. 10 кіші. Бұл сахих хадис, достоверный хадис. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты. Бұл 10 кіші, онысы да жәннәттә дейді. Икенче хадис, имам Ахмад, Абу Дауд ибн Маджа риваятларында келе, біраз ғына аның формасы башқа, аны Саид ибн Зайд кетірі. Теге хадисте икі сахабадан, Абдуррахман ибн Ауф, Саид ибн Зайдтан, мұнсы Саид ибн Зайдтан келе. Шулай сахих хадис, Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Ашратун фил жанна." 10 кіші жәннәттә булыр дейді. Ан-набию фил жанна. Пейғамбар жәннәттә булыр дейді. Пейғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзі турында айтты. Шулай бит? Демәк, Аллаһ Тағаланың хабар айтты. Абу Бакр жәннәттә дейді. Умар жәннәттә булыр дейді. Усман жәннәттә булыр дейді. Али жәннәттә булыр дейді. Талха жәннәттә булыр дейді. Зубайр ибн Ауам жәннәттә булыр дейді. Саад ибн Малик жәннәттә дейді. Абдуррахман ибн Ауф жәннәттә дейді. Саид ибн Зайд жәннәттә дейді. Бұл хадис сахих хадистә келе. Сахих хадис бұл. Шулай тұрып, Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мына шушы 10 кіші турында исемнәп әйтті. Бұлар жәннәттә дейді. Шуңа күрә алар бұл 10 кіші тарихқа кіріп қалды нинди сүз белән? Аль-мубашшируна фил жанна, гарәпчә. Ягъни 10 которых обрадованных раем. 10 обрадованных раем. Менә Аллаһ Тәгаләнең илчесе аларны сөендерде. Монда инде сорау туырга мөмкин. Ул ничек шулай? Бу списокка кирделәр алар исемлеккә. Әлбәттә, бу исемлектә случайный. Шыраклы гына эләккән, яки там кому-то повезло, да, андый кешеләр юк. Әлбәттә, менә бу 10 кеше алар инде иң хәерле, иң тақва, иң иманлы кешеләр. Иң иманлы кешеләр. Һәм әлбәттә алар барысы да кемнәр? Сахабалар. Это сподвижники пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Һәм гомумән мөселманның сахабаларга булган карашы, әлбәттә ул булырга тиеш, ул айрым тема, үзе бер зур тема, шулай бит инде. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә җир өстенә җибәргән икән, ул үзенең иң хәерле пәйгамбәрен, иң хәерле китап белән, Коръән белән, әлбәттә пәйгамбәребезгә ярдәмче буларак, пәйгамбәребезгә команда буларак, аңа бит команда кирәк. Пәйгамбәргә дә команда кирәк. Шушы исламны таратырга, Коръәнне дөнья буйлап таратырга, шушы командага, пәйгамбәребезнең командасына, әлбәттә, Аллаһ иң хәерле кешеләрне җыйды. Иң хәерле кешеләр сахабалар. Шуңа күрә мөселманның гакыйдасы, бу вероубеждение мусульманина, һәрберсенең нинди? Сахабалар пәйгамбәрләрдән кала. Самые лучшие это пророки и посланники. Шулай бит инде. Шулардан кала самые достойные, самые богобоязненные, иң тақва, иң иманлы, иң гыйлемле, иң фәһемле, ягъни аңлый торган, иң хәерле, иң әдәпле, самые нравственные, самые лучшие, самые достойные. Кемнәр? Пәйгамбәрләрдән кала. Ул сахабалар. Ул сахабалар. Һәм сахабалардан гади бер кешедә өстендә хәтта аларның дәрәҗәсенә ирешә дә алмый. Без аларның галимнәр күп җирдә язалар, без аларның тырнагына да тормыйбыз диләр. Шуңа күрә Аллаһ пәйгамбәребез тирәле җыйды шул кешеләрне. Әлбәттә, алар пәйгамбәребез янына инде иң хәерле булып килмәделәр. Шулай бит инде сорау туа. Они были самыми достойными, самыми богобоязненными, самыми знающими, лучшими, самыми нравственными, когда уже приходили к пророку? Нет. Алар килделәр как сырье булып. Һәм аларны воспитал самый лучший учитель в истории человечества. Это посланник Аллаха. Алар пәйгамбәребезгә килделәр укучы булып, шәкерт булып. Кемдер ширк кылып килде, кемдер зина кылгандыр, кемдер хамыр ишкәндер, кемдер
кеше малына тигәндер, Аллаһ белә. Мәсәлән, без беләбез, Абу Бәкр бер кашанда хәмер эчмәде. Абу Бәкр бер кашанда ширк кылмады. Ләкин ул Абу Бәкр. Аны пәйгамбәребезне саклаган кебек Аллаһ саклады. Алдан ук. Ләкин булды сахабалар ширк кылдылар. Гомәр пәйгамбәргә каршы кылыч күтәрде. Шулай бит инде. Халид бин Валид кылыч күтәрде. Корал сугыш белән чыкты. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аларны төзәтте. Пәйгамбәребез каршына килеп, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям аларны Коръан мәдрәсәсендә тәрбияләде. Аларга Коръан чишмәләрен ишертте. Һәм Аллаһның рәхмәте аларның эшләрендә булган бөтен кирәкмәгән агулар, кирәкмәгән бөтен җаһилиятләр чыгып китте һәм алар иң хәерле буын булып тәрбияләнделәр. Иң хәерле буын. Шуңа күрә бу безнең гакыйдабыз. Бу безнең иманыбыз. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям хәтта кисәтте: "Ла тасуббу асхаби, ла тасуббу асхаби, ла тасуббу асхаби" диде. Бер кашанда никогда не вздумайте бронить, поносить, злословить о моих сподвижников диде. Предупреждать итте. Чөнки Аллаһ сакласын, әгәр дә кеше шул сахабаларның берәрсен сүгә икән, берәрсенә тел тиштидерә икән, ул үзенең иманын югалта. Ул үзенең изгелекләрен югалта. Шуңа күрә алар иң хәерле. Ләкин карагыз, сахабалар арасыннан да тагын да иң хәерлеләре бар. Шулай бит? То есть это были лучшие среди лучших. Иң яхшылардан да. Унысын Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям айырып әйтте. Һәм инде бар шулай ук башка хадисләр, мәсәлән, Абу Мусага Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва саллям Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям Абу Муса белән булганда, алар янына Абу Бәкр килә. Абу Бәкр килә һәм рөхсәт сорый кирергә. Кирергә рөхсәт сорый. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям насади: "Идан лаху ва баширху бил джаннати". Разреши ему войти ди и обрадуй его раем ди. Анда ким тора рөхсәт сорап? Абу Бәкр була. Бу нәрсәне аңлата? Димәк, Абу Бәкргә айрым Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте. Бу ун арасында гына түгел. Аңа ди рөхсәт бир кирергә һәм аны җәннәт белән сөендерде. Җәннәт белән сөендерде. Шуннан соң Гомәр килә. Рөхсәт сорый. Һәм Гомәр хуҗага нәрсә ди? Абу Мусага: "Идан лаху ди", рөхсәт бир аңа кирергә, "ва баширху бил джаннати". Һәм аны җәннәт белән сөендерде. То есть нәрсә ди? Ул җәннәттә булачак ди. Гомәр турында. Шуннан соң Усман килә. Усман ибн Гаффан килә. Һәм рөхсәт сорый кирергә. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтә, аңа рөхсәт итте һәм аны ди җәннәт белән сөендерде. Ул инде нәрсә дип әйтә? Ни ди? Он попадет в рай через сложные испытания, через тяжелые испытания. Һәм инде әлбәттә без беләбез, Усман радиллаһу анһу халифа булганда, ул инде иң узак халифалык итә, ләкин Усманның гомере ахырында бик зур фитнәләр була, һәм Усманны Коръан укыганда кирип үтерәләр. Хәтта Усманның каны Коръан битләренә ага инде. Менә ул зур сынау аша үтә инде. Бу инде Усман турында була. Менә бу хадистә дә нәрсә дип килә? Өч кешегә айрым килә. Абу Бәкр, Гомәр һәм Усман. Шулай ук тагын бер сахих хадис Ибн Мас'уд риваятында килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Ал-qa'imu ba'di fil jannati". Ким ди миннән соң килә ди? Монда сүз бара, мин киткәч, кто станет во главе мусульман ди? Fil jannati, он попадет в рай ди. Пәйгамбәрбез соң ким килде? Абу Бәкр килде. Он попадет в рай ди. "Валлази якуму бa'dahu fil janna". Ким Абу Бәкрдән соң килә ди? Ул да җәннәттә була ди. Абу Бәкрдән соң ким килде? Гомәр килде. "Вассалису варраби'у фил джаннати". Также и третий, и четвертый, они также попадут в рай ди. Гомәрдән соң килде ким? Усман,
Ғосманнан соң келді. Кім? Ғали ибн Аби Талиб радиаллаху анху. Мына мұнда енді пейғамбарыбыз халиф болғаннан соң енді ол Аллах Тағаланы алғаннан соң өз хузурына халифалыққа келді. Әбу Бәкір жәннатта дейді, Ғұмар жәннатта дейді, Ғосман жәннатта дейді, Ғали жәннатта деп айтты. Мына бұл айырым хадис Әбу Бәкір, Ғұмар, Ғосман һәм Ғали турында. Не үшін? Чөнки әлбәттә бұл кешеләр инде алар шушы 10 арасыннан да иң хәерлеләре. Мәсәлән, 4 хатын кыздан Мәрьям, Хадиша, Фатима, Асия арасыннан иң хәерлесе Мәрьям, шулай бит? Иң хәерлесе Мәрьям, чөнки аның турында отдельный аят килә, айрым аят килә. Монда, димәк, менә 10 сахаба арасыннан да иң хәерлеләре шушы 4-се. Пәйгамбәребезнең 4 тугры хәлифәсе, праведный хәлифә дип әйтелә, Әбу Бәкр, Ғұмар, Ғосман һәм Ғали радиаллаху анһу. Әле Әбу Бәкр турында айрым хадис килә. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи аңа нәрсә ди? Айша радиаллаху анха, пәйгамбәребезнең кызы тапшыра бу хадисне. Анта атиқуллахи минан нарди. Аллаһ Тәгаләнең илчесе әйтә, Аллаһ ди сине җәһәннәмнән азат итте ди. То есть ты тот раб, которого Аллах освободил от адского пламени. Biz бит әйтәбез, Аллаһумма а'тиқ риқабана минан нар дибез. Аның мәгънәсе, я Аллаһ безне җәһәннәмнән азат итсәң дибез. То есть освободи нас от адского пламени дибез. Менә шуларның берсе, Аллаһ Тәгалә уже освободил, ул җәһәннәмнән кем? Әбу Бәкр. Шуңа күрә менә булар, хәтта теге 10-сы это самый лучший из лучших, и самые лучшие из лучших тагын 4-се Әбу Бәкр, Ғұмар, Ғосман, Ғали. Әлбәттә, Аллаһ Тәгалә менә шушы кешеләрнең ишенә җыйды иң хәерле сыйфатларны. Иң хәерле сыйфатлар җыелды шушы кешеләр ишенә. Һәм мәсәлән, Әбу Бәкр Гайшаның әтисе булганга гына Пәйгамбәрнең күйеү ни була бит инде? Ничек әйтергә? Тест буламы безнеңчә? Аның өчен генә яки то, что алар были друзьями, юк алай түгел. Аның өчен генә түгел. Яки мәсәлән, Фатима пәйгамбәребезнең кызы булган өчен генә, мәсәлән, Әминә пәйгамбәребезнең әнисе. Ләкин Әминә юк. Шулай бит списокта. Шуңа монда дагын алар инде иң, мәсәлән, Ғали пәйгамбәребезнең күйеүе, каяла минем күйеүем, син беренче җәннәткә керәсең. Алай түгел. Пәйгамбәр саллаллаху хәтта хатыннарын җыйды. Нәрсә диде? Бу дөньяда ни телисез сорагыз. Кыямәттә миннән бер нәрсә сорамагыз. Я не могу за Аллаха решить диде. Ваши проблемы диде. Шуңа күрә үзегез тақва булыгыз, әзерләнегез диде. Шул Ғосман дважды кияү, шулаймы? Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям 2 кызын бирде, Руқайяны бирде, Умму Гөлсүмне бирде. Шулай бит. Һәм икенче кыз үлгәч, күрде Ғосманның елап утырганын, нәрсә диде? Ғосман диде, 3нче кызым булса, аны бирер идем сиңа диде. Ләкин аның өчен түгел. Менә бу кешеләр үз эшләрендә иң хәерле сыйфатларны җыйдылар. Әбу Бәкр. Ул үзе шундый кеше, аның турында күпме китаплар язылды. Аның турында күпме вагазлар языла, күпме хутбалар сөйләнә. Әбу Бәкр, хәтта әйтсәк тә була, 4-се арасыннан иң хәерлесе дип. Шулай бит? Әбу Бәкр радиаллаху анһу. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям бер вакыт сорады намаздан соң, "Мен минкумул яума саим" ди. Бүген арагызда бармы берәр ураза тотучы ди? Әбу Бәкр әйтә, "Мин ди, уразада ди." Ярар. Бүген берәрегез җиназада катнаштымы ди? Җиназада. Бүтән эшен ташлап, кайдыр җиназа ишетергә кирәк бит аны, барырга кирәк, шулай бит инде. Җирләшергә кирәк. Шуннан соң Әбу Бәкр әйтә, "Мин ди, җиназада катнаштым бүген ди." Бүген берәрегез ниттеме ди? Авыруның хәлен белдеме ди? Кто-нибудь успел навести больного ди? Әбу Бәкр әйтә, "Мин ди,
Мен дей. Бүгін бірер аш кішіні ашатты ма дей? Ашатты ма бірер аш кішіні дей? Успел накормить? Әбу Бәкір айта. Мен дей. То есть, нәрсегіне сұрасаң да, бірінші кім? Абу Бәкір. Абу Бәкір никогда не был вторым. Он всегда был первым. Шуңа күрә, бұл ең хайырлы кішілер. Хатта сахабалар, вот ул бит инде менә уйлagыз, давайте представим поколение сподвижников. Пәйгамбәрбез үлде. Пәйгамбәр китте. Қалды Абу Бәкір, Ғұмар, Ғосман. Хатта Абу Бәкір үлсә дә, аның турында қалды. Ғилем, информация, биография, шулай бит. Сахабалар үзләренең балаларын тәрбияләгәннәр на примере Абу Бәкір. На примере Ғұмар. Уйлап қарағыз, ул бит инде бір поколение кешеләре. Мәсәлән, әти сахаба утыра, пәйгамбәрбезнең сахабасы, он лучший. Ләкин ул баласын айта, менә ди Абу Бәкір шундай иде ди. Хатта сахабалар әйткәннәр, без ди, мы рассказывали своим детям об Абу Бәкре, о Ғумаре, о Ғосмане ди, так же, как рассказывали суру из Корана ди. На Құраннан сүрә ятлаткан кебек, biz de аларга Абу Бәкірні сөйлейдік ди, Ғұмарны сөйлейдік ди. Чөнки бұлар даже среди лучших были самыми лучшими. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә менә шушы Құранны иңдергәч, үзенең китабы Құранны. Иң беренче шушы Құран мәдрәсәсен, то есть это получается выпускники, первые выпускники школы Корана. То есть все, что Аллах не спаслал в Коране, воплотили в жизнь кто? Әлбәттә пәйгамбәр. Шуңа күрә пәйгамбәрбез нәрсә дип әйтәләр? Он был Құраным, который ходит по земле. Менә пәйгамбәрбез бара бит, ул Құран. Пәйгамбәрбез карый, ул Құран. Пәйгамбәрбез елмая, это был Коран. Пәйгамбәрбез кошын җыера кемгәдер, это был Құран. Пәйгамбәрбез кемнер урыша, бу Құран. Пәйгамбәрбез кемнер төзәтә, исправляет кого-то, поправляет, останавливает, это был Коран. Пәйгамбәрбез кемнедер воодушевлял, это был Коран. Пәйгамбәрбезнең һәрбер эше, һәрбер хәрәкәте Коран булды. Шуңа күрә пәйгамбәрбезнең хатыннан сорагач, каким был нрав пророка? Ул нәрсә диде? Его нравом был Коран диде. И пәйгамбәрбездән соң менә шушы җир өстендә йөргән Кораннар кемнәр булды? Абу Бәкерләр, Ғүмәрләр, Ғосманнар. Чөнки Аллаһ Тәгалә шуларны сайлады иң хәерләр итеп. Шуңа күрә кем уразада бүген? Абу Бәкер уразада. Кем бүген садака биргән? Абу Бәкер биргән. Кем бүген җиназада катнашкан? Абу Бәкер катнашкан. Кем бу изгелекне бүген кылган? Абу Бәкер, Ғүмәр, Ғосман. Алар были во всем первые. Хатта мәсәлән сахабаларны алсак, әгәр дә разбор ясасак, мәсәлән биографияларында, һәрбер эштә ниндидер өстен сахаба булды. Например, были сподвижники, которые больше всех расходовали на пути Аллаха. Алар бик күп садакалар бирделәр. Аллаһ аларга бирде, алар бирде. Мәсәлән, бүген әле бар ул безнең өлгерсәк, хәзер әйтеп чыгам, мәсәлән, анда финиковый плантациясын бүләк итте, җәннәттә булачак диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Шуңа күрә, мәсәлән, Халид бин Валид ул генерал иде. Генерал армии иде Пәйгамбәрбезнең. Һәм такого генерала больше не было. Аның кебек. Никто так не мог командовать войсками, как командовал Халид бин Валид. То есть он был лучшим в этом. Мәсәлән, Абу Хурайра был лучшим хадисләрдә. Шулай бит инде. Абу Хурайра кебек беркем дә ул кадәр хадисне җыймады. Мәсәлән, Абу Дарда ул төнге намазларда, уразаларда, гыйбадәттә самый абид дип әйтелә инде ул. Самый лучший, кто поклонялся наилучшим образом. Мәсәлән, Абдулла ибн Масгуд, Абдулла ибн Габбас, это были самые величайшие ученые среди сподвижников. Алар Құранның һәрбер аятын, тәфсирен, кайчан инде, нигә инде, нинди сәбәпле инде, бөтенесен беләләр иде. Менә булды шундый пәйгамбәрләр, сахабалар. Алар были лучшими во всем. Садакада да,
Қылыш тұтып сугыш қырында да, ғилімдә дә менә шуларның берсе Абу Бәкр. Шуларның берсе Гомар, шуларның берсе Госман. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрне алгач, өммәтне тапшырды кемнәргә? Вот этим самым достойным, самым лучшим. Шуңа күрә дә алар исән чакта ук җәннәт белән шатландырылдылар. Шулай ук башка айрым хадисләрдә килә башка сахабаларның да исемнәре. Мәсәлән, Җафар ибн Абу Талиб. Кем ул Җафар ибн Абу Талиб? Абу Талибның бер улы Гали иде, берсе Җафар иде. Җафар турында һәм Хамза, пәйгамбәребезнең дәҗесе, шулаймы? Хамза ибн Абдул Мутталиб. Алар турында хадис килә, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Раайту Җафара ибн Аби Талиб мәләкән ятиру фил җанна би җанахайни." Мин ди җәннәттә күрдем Җафар ибн Абу Талибны ди, ул фәрештә кебек очып йөри иде ди. Җафар җәннәттә ике канаты белән җәннәт буйлап очып йөри иде ди. Димәк, ул кайда? Ул җәннәттә. Шулай ук Табарани Хаким риваятларында килә. Абдулла ибн Габбас әйтә, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бер вакыт әйтте ди, сахих хадистә: "Дахалтул җаннатал бариха", мин ди кичә җәннәткә кердем ди. Җәннәткә кердем ди, һәм җәннәттә булган әйберләрне карадым ди. Һәм мин күрдем ди, Җафар фәрештәләр белән бергә Җафар очып йөри иде ди, һәм күрдем ди Хамза, он лежал, облокотившись на ложе ди. Ягъни менә булай торып яткан инде. Димәк, икесендә Җафарны да һәм Хамзаны да ул күргән җәннәттә. Шулай ук бар хадис Саиду шухада и Хамза ибн Абдул Мутталиб ди. Самый уважаемый среди всех мучеников, ягъни Аллаһ юлында шахид киткәннәрнең иң хөрмәтлесе җәннәттә кем булыр диде? Хамза ибн Абдул Мутталиб. Ул кайсы сугышта үтерәләр аны? Ухудта үтерәләр. Шулай бит инде, үтереп, хәтта Хинд инде аның колакларын кисә инде, мәсхәриләр инде специально. Абулай Аллаһ Тәгалә инде аны җәннәттә иң хәерле кешеләрдән диде. Абдулла ибн Салам, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "10 из десятки тех, кто попадет в рай", диде. Абдулла ибн Салам турында пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, 10-ның да 10-сы диде. Аның турында хадис килә. Шулай ук Зайд ибн Хариса, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Мин ди җәннәткә кергәч, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга Аллаһ Тәгалә җәннәтне күрсәтте." Шулай бит. Кайчан күрсәтте? Миграҗда. Шулай ук беләбез, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям җәннәтне төшендә дә күрә иде. Пәйгамбәрләрнең төшләре хакыйкать. Шулай бит. Ләкин монда җәннәтне күргәч, мин ди җәннәттә, когда я был в раю, ди, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, я встретил там молодую девушку, ди. Җәннәттә. Һәм мин спросил: "Ты чья будешь ты?" Кемнең син? Кемнеңдер, чөнки җәннәттә бит инде ялгыз кеше булмый. То есть в раю не будет ни женатых мужчин, и в раю не будет незамужних женщин. То есть если там есть мужчина, значит у него есть жена. Если там есть женщина, значит у нее есть муж. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Когда я вошел в рай, я увидел молодую девушку", ди, и спросил: "Ты чья?" Һәм ул әйтте ди: "Зайд ибн Хариса". Я жена, супруга Зайд ибн Хариса, ди. То есть әгәр аның хатыны мин Зайд ибн Харисаныкы дип әйткән икән, димәк, Зайд ибн Хариса кая булачак? Тоже җәннәттә бит. Мәсәлән, әгәр дә Асияны күрсә, син кем хатыны дип җәннәттә, ул бит инде әйтмәс иде, мин Фиргаун хатыны дип. Все, Фиргаун җәһәннәмдә. Асия кияүгә чыган нормальный кешегә инде. Шулай бит. Иманлы кешегә, иншаллах. Һәм иң нормальный кешегә чыга, чөнки ул иң изге хатын. Шуңа күрә җәннәттәге хатын син кемнеке дип сорагач, аннан мин Зайднеке дигәч, Зайд ибн Харисанеке, димәк, алар җәннәттә бергә яшәячәкләр. Зайд ибн Хариса белән радиллаһу анһу. Шулай ук Зайд ибн Амр ибн Нуфейл турында әйтте: "Мин ди җәннәткә кирдем ди, һәм җәннәттә Зайд ибн Амр ибн Нуфейлгенең 2 дәрәҗәсен күрдем ди. 2 дәрәҗәсен күрдем ди. Бу кеше инде җаһилият чорында
таухид, бер Аллаһка гыйбадат кылып, Ибраһимнең динен саклаган кеше. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям, мин аны җәннәттә күрдем ди. Шулай ук Хариса ибн ан-Нуъман. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, мин ди җәннәткә кирдем ди, һәм җәннәттә кыраат ишеттем ди, кыраат, уку. Кемдер укый ди. Һәм бу кем дип әйттем ди. Кем бу? Миңа әйттеләр ди фәрештәләр, Хариса ибн Нуъман. Хариса ибн Нуғман бу укый дип әйттеләр ди. Шуннан соң Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, казакумул бир ди. Вот это благочестие ди. Вот это благочестие ди. Демәк, Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям ишеткән Хариса ибн Нуғман исемле сахабаның Коръан укыганын ишеткән. Бу да күрсәтә, демәк, ул анда укыган икән, демәк, ул җәннәттә була. Шулай ук, субханаллах, Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллямның хадисе бар, хәтта бер генә түгел, Билалның җәннәттә булачагын. Кем ул Билал? В 3 словах. Кул. То есть, до ислама Билал был, ну давайте все уж скажем, темнокожим. Что ведь? Они всегда считали, безне даже географии дәресләрендә өйрәттеләр, мы высшая раса. Что ведь? А дальше там остальные все. И до чернокожих, темнокожих. Что ведь? Вот давайте ислам. Киттек географии дәресеннән исламга. Темнокожий, бесправный раб, имущество, которого покупали и продавали. Килде исламга. Исламны кабул итте. Абу Бакр аны нишләде? Сатып алып азат итте. Все, он стал свободным рабом Аллаха, единого Аллаха. Что ведь это? Ләкин это еще не все. Ислам аны не просто кыллыктан чыгарды. Карагыз, Билал ибн Абу Рабах, вот этот темнокожий раб, когда-то бесправный, Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, дахальтул джанна, мин ди җәннәткә, когда я вошел в рай ди, фасами'ту хашафатан байна ядайя. Я услышал звук шагов перед собой ди. Карагыз, не за собой. То есть получается, кто-то его даже обогнал. Впереди него шел. А мин срадым ди, ма хадихил хашафа? А что это за звук? Что за шаги? Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям миңа әйттеләр ди, это Билал ди. Он идет перед тобой дип әйтте. Карагыз. Ничек итеп ислам кешенең дәрәҗәсен до такой степени күтәрә. Кыямәт көнендә күпме белокожий высшие расылар, представители высшей расы, они будут просто завидовать. То есть они бы 100 раз были таким рабом темнокожим, чтобы аның дәрәҗәсенә ирешеп, 1000 раз стали бы, прожили бы такую жизнь. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, карагыз, ничек дин күтәрә. Икенчесе, дахальтул джанната лейлата усрия би. Исра, в ночь Исра, переселения, мин кирдим джаннатка ди. Я вошел в рай ди и услышал тихий звук ди со стороны сада ди. Һәм мин сорадым ди, эй Җибраил, о Җибраил, бу нинди тавыш ди? Һәза Билалул муаззин. Һәм Җибраил әйтте ди, это Билал муаззин дип әйтте ди. Вот это есть ислам. Карагыз, ничек нинди астан Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте Билалның дәрәҗәсен күтәрә. Һәм шулай ук Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям сорады, мин синең адымыңны үз алдымнан ишеттем ди. Ни сәбәпле бу ди? Билал нәрсә әйтте? Ике әйберне әйтте. Шулай бит инде? Ике нәрсә. Беренчесе ул әйтте, мин тахаратсыз йөрмәдем ди. То есть он всегда старался быть в тахаратом. Һәм азан әйткәннән соң обязательно 2 рәкать намаз укыдым ди. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям аның ишетте аяк тавышын җәннәттә. Абу Дахдах Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям Мәдинәгә килгәч, Мәдинәдә самый дорогой сад, самый ничек әйтергә, плодоносный, самый бәрәкәтный, благословенный сад, самый дорогой, Байруха. Шушы Байруха дигән бакчаны Абу Дахдах дигән кеше бүләк итә. Бүләк итә исламга, мөселманнарга. Һәм Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, сколько свисающих пальмовых ветвей будет у Абу Дахдаха в раю ди. Яни Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен Мәдинәдәге иң яхшы бакчаны ислам өчен бүләк иткәнгә күрә, вакыф итеп, Аллаһ Тәгалә аңа җәннәттә шушы бакчаны бүләк итте. Ну, җәннәттәге бакчаны бүләк иткәч, үзе дә була бит инде шунда. Шулай бит. Бу Абу Дахдах инде. Һәм шулай ук
Варақа ибн Науфал. Кім ол Варақа ибн Науфал? Кім ол Варақа ибн Науфал? Білмейсің ме? Это, бұл ислам тарихында бик зор орын алған кіші. Варақа ибн Науфал ол Хадишаның бір абыйларынан еді. Это был христианский ученый, который следовал, скажем, религии Иса алейхиссалям. Һәм пейғамбарыбыз неден қайтқаш, ең бірінші встреча болды бит инде Джабраил белән. Шулай бит? Пейғамбарыбыз нишада шатланып қайттымы? Аллаху акбар, Хадиша, давай я тебя обниму, мин пейғамбар. Есігізге түштімі? Ол қайтты қалтырый. Заммилуни. Яшырыгыз мені. Чөнки Джабраил күрсәтте маңа удостоверениесен. Так, Мухаммад, мен пейғамбар, Аллахның илшісі, сен пейғамбар? Yok. Уланы келді, қыса башлады. Оқы дейді, мен оқи білмеймін дейді. Оқы дейді, шулай битінде. Қайтты, қалтырый. Һәм Хадиша шунда моментында ең якын кішісі болып, аңа ярдәм етті. Нәрсә дейді? Ғалины жибәрді. Ғалины жибәрді. Бар дейді, бар менің абыйыма дейді, Варақа ибн Науфалға, һәм сұраннан дейді. Сөйле бұл халini дейді. Һәм Варақа аңлады. То есть это самый первый, кто сказал, что это пророчество. Что тот непонятное создание, это то создание, которое приходило к Муса, алейхиссалям, к Ибрахиму, кем Джабраил фәрештә икән әйтте. Һәм ул нәрсә диде? Варақа айтты, әгәр дә мин, если мне будет суждено дожить до того времени, когда он станет проповедовать эту религию, дейді, я обязательно поддержал бы его, дейді. Яғни, Варақа иман китірі. Һәм Пейғамбар саллаллаху Айшадан келе ол, сахих хадисте, ля тасуббу Варақа, никогда не броните Варақа, дейді, фа инни раайту лаху джаннатан ау джаннатайни, дейді. Потому что я видел, что ему принадлежат 1 или 2 сада, дейді. Қайда? В раю, джаннатта. Шанкыра Варақа ибн Науфалда, ол да жәннат белән шатландырылған кеше болып чыга инде. Менә шулай итеп, әле қиямат җитмәде. Менә бу кешеләр турында хадислар килде, алар жәннәттә дип. Әле бит қиямат все решает бер караганда. Шулай бит инде, әле үлчәү куелмады, әле гамәл дәфтәрләре хисап, җаза булмады. Әмма инде Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям менә шушы кешеләр жәннәттә булачак дип инде әйтеп куйды. Ярар, бүгінгі жите, икенче дәрескә җәһәннәм, яртыгыз качыр микән? Димәк, иншалла дәвам итәбез. Һәм әйткәнемчә, бер 8 дәрестән соңмы инде башка китапка күчәбез. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.